Татарча болай җырларга ярамый. Интернетта 200 миллионнан артык карау. Аның исеме һәр вакыт гауга үзәгендә. Тулы стадионнар, Россия буйлап гастроль турлары. Әлеге фактлар бер-берсенә каршы килә кебек, ләкин аларның барысы да бер кеше турында. Исәнмесез, сез Яңа гасыр телеканалында, минем исемем Лилия Кадырова. Ә бүген безнең героебыз Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Элвин Грей булыр. Сәлам, Радик. Сәлам, Синең сәлам. белән бик күптән таныш, мин әле хәтта синең популяр булмаган чакларыңны да хәтерлим. Журналистлар инде әйтә, айлар буе сине интервьюга көтүләр, ниме, тоттырмас Радик диләр, тоттырмас Элвин Грей диләр, ләкин без синең белән бик тиз килештек. Мин беләм сезнең гастроль турыгыз бик тыгыз икәнен. Әлеге тыгыз гастроль турында вакыт табып безгә килеп җитүегезгә рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм Рәхмәт. сиңа әлеге шәшкә букетін бүләк итүдән башлысы килә, ләкин ул шәшкәләр сиңа түгел. Ул шәшкәләр беләсеңме кемгә? Ул синең әниеңә. Безнең иҗат төркеме исеменнән, чөнки сөйләшкән вакытта мин хәтерлим, шундый бер вакыйга сөйләгән идең син. Мәктәптә укыганда син аранжировкалар яза башлыйсың, кирәк була компьютер, гаиләдә финанслар бик Обычный гаилә инде, обычный. Гадәти гаилә. Һәм шул вакытта әниең барып 5 елга кредит алып, Дөрес. алып кайта Радикка компьютер аранжировкалар языр өчен. Бәлки шул вакытта аранжировкалар языр өчен әниең кредит алып, компьютер алып кайтмаса, бәлки бүген безнең каршыда Элвин Грей утырмас иде. Шулай. Ну, мин бик рәхмәтлемен. Рәхмәт, обязательно бүген тапшырырмын. Ну, біз обычный семьядан. Мына күп комментарийлар көріп қалам. Радик, ақшасы көп. Ақша булгач була инде. Жоқ, шын айтканда, мен обычный гаиләнен. Мама штукатурмалар, папа менің плотник, обычный хрущевкалар яшәйдек. Һәм инде әлбәттә компьютерга алырга ақша да Каян куйдык. килсен инде ул вакытта. Ул вакытта компьютер ул чынлап та бай кешеләрдә генә иде ул. Һәм мин бик тә рәхмәтлемен. Просто рәхмәтлемен беренчедән улар мине аңлаган өчен. Менә мин музыка менән шөгыльләнәм, әйтәм, әниемә әйтәм, шул хәтле музыка язасы килә, компьютер гына кирәк. Сорамадың да? Да, һәм инде улар ничектер сразу әйдә магазинга киттек, каранылар. Ну, хакын күргәч, конечно, улар күзләре шакаттылар вообще улар. Ну, адактан ничектер улар компьютер алгач, вот мен иң крутой малайның нейде урамда ла, мәктәптә. Авылда да, үзеңдә. Чынлап та, ул вакытта интернет юк инде. Ух ты, мен шул хәтлем древний микән ул. Сиңгерә түгел. Сиңгерә түгел. Мин даже кассетага эләктем, мен даже беренче альбом кассетала чыкты. Күрәсең. Сән әйтеп торам бит әле, мин бит инде синең әле популяр түгел вакытыңны да беләм дип күрә. Интернет юк, шул әлбәттә рәхмәт әниемә, аңлаган иң якын кешем, аңлаган кешем, бик зур ярдәм иткән кешем. Ныклы терәк булган беренче вакытта. Менә синең тормыш читтән карап торганда гел шулай өскә күтәреп торган кебек име, ләкин сынаган чаклары да бик күп була бит инде. Баштан ук, балачактан ук иң зур югалтуларның берсе ул менә шул әтигез китеп бару дип беләм инде. Һәм синең апаң Регина белән һәм әниең белән шундый зур беренче югалтуыгыз бу сезнең. Шулаймы? Шулай. Ну, ул бик зур югалту. Мин әтиемне бик ярата идем. Һәм инде минең өчен ул югалту ничектер нык кыен булды. Һәм инде ул югалту, наверное, мине как раз таки ирадыма ала этәрде.
Чөнки әтием гел дә әйтеп торган, улым зурайгач артист була дип. Һәм бу, наверное, уның хыялы да тормышка ашты. Һәм минем уйлавымча, ул әле күреп тора, шатланып тора. Һәм әле булса инде даже күз алдына килтермәйм, ничек булыр инде. Шундый югалту, ул югалту тагын да икенче яктан ул әним менән апайым, получается, уларны карарга кирәк бит инде. Син ират буларак тойдың инде буны. Хотя онда 12 яшь кенә инде малайга. Но елдан ел аңлап торам, хәзер уже үземә эшләргә кирәк, акча эшләргә кирәк. Уже 10-9 класстан соң мен уже студияла эшләп, төрле эшләргә йөреп, уже ниндидер акча килтерә башладым өйгә. 11 класста синең хәтта машина алырлык акчаң җыелган әйме? Уже 11 класста мен уже крутой малай да. Син аңлагансың масштабларны. Син аңлагансың кайсы юнәлештә эшләргә кирәк икәнен. Гише, шуны әйткәндә, 11 класста мен уже, акча җитәрлек иде. Мен уже 11 класстан сразу квартирадан күченеп киттем. Үземә центрда квартира снимать та башладым. Һәм менә синең ниндидер прогресс бик тиз булса да, әйме, син ишеткән кадәр тәнкыйтьне безнең эстрадада тагын кемдә булса ишеттем икән әле, белмим, юкмы икән, татарча болай җырларга ярамый. Бу бит инде иң төп тәнкыйть булды. Һәм әле кем тарафыннан дигән, ничә буын тәрбияләнгән, син үзең дә аның иҗатында тәрбияләгән Салават Фәтхетдиновтан. Һәм син моңа җавап иттең стадион җыеп. Мин ул стадиондагы концертта булдым. Мин ул концертны яхшы хәтерлим, беләсеңме нәрсәсе белән? Минем янәшәмдәге рәт аңламый иде синең нәрсә турында җырлаганыңны, чөнки алар татар түгел. Я булмаса, бәлки ничәнчедер буында булганнардыр, хәзер инде татарча сөйләшмиләр. Уфтанманың тәрҗемәсен сорадылар алар миннән. Ә мин уйламыйча гына, не говори ах, не говори уф. Так просто? Ягъни алар менә шулай җырлап кайтты һәм стадионнан чыккач, менә гөш килеп шул татарча җырлар һәм минем күңелемә бу шуның хәтлек нык кирип калган. Бу бит инде менә күпме генә тәнкыйтьләсәләр дә, әйме, бу татар җырын, татар телен пропагандалауга керткән бик зур, бик масштаблы өлешең синең. Син ул вакытта аңлыйдыңмы ул масштабларны? Әллә ул вакытта синең юк, мин булдырам, юк, мин андый түгел дигән ниндидер теге кимгә дә нәрсәдә булса исбатлау теләге көчлерәк идеме? Юк, исбатлау түгел. Онда мин ничектер, бәлки, может, аңлап та җитмәгәнмен, что нинди эшне апарганымны. Вот әлеге вакытта мин уйлап карыйм да, ого, шуны әйткәндә, ул бит зур эш. Ул вакытта просто эйфорияла йөрим. Эйфория. Да, эйфория. Җыр язам, тыңлаярдым, о, рәхәт. Кеше килә. Кеше килә. Стадион тулы. Шуны әйткәндә, ул вакытта мин под эйфория биш ташып тора иҗат, язып тора килә, гастрольләргә йөреп тора килә. Индидер прямо вообще энергия күп, йокы килмәй, төнуена музыка аласың, концертта йөрисең, гастрольдә йөрисең, шул хәтлем күп энергия. Но әллә ул энергия бар, но ничектер ул вакытта чересчур күп ине, что ли. Вот шуны әле уйлап торам да, думаю, вот это да. Хәзер все-таки, не знаю, 35 иртәрәк якларга, иртәрәк торырга бар бит, гастрольгә китәсе бар бит. Ничектер әле борт воспитанныйрак микән, но элегрәк, бигрәк безбашный. Вакытта. Ну шундый вакыт булырга тиеш ул артистка эшләр. Әлбәттә. Как раз шул вакытта артистның вот күтәрелгән вакыты була. Ул бүтән артистларның да шулай. Когда вот уйламайынча эшләй, яза, төрле ниндидер непонятный действиялар булса, шул вакытта артист ул кызык һәм инде мына гел дә дөрес булып йөрисәң, ул кызык түгел да. Ягъни менә бу эйфория дулкынында эшләнгән, язылган, бәрелгән сүзләр, язылган хитлар иде. Ниндидер теге пиар стратегия, менә шулай эшлибездә, менә моның була. Пиар килеп чыгала гоя. Хәзер даже йыр язганда ничептер уйланаң. Так, мына шигырьләр җибәрәләр бит инде. Мәйтем, бигрәк простой. Әлек оның турында уйламаным, мәйтем, о, классно, әйдә, яза, туп-туп, җыр там,
Электі все язабыт. А хәзер ничектер уйлайсың, так болай, наверное, түгел, наверное, болай, уже уйлап, наверное, опыт микән. Акыл керә башлау мөмкин. Поэтому мен уйлайм, что вот элекке җырлар язганда элекке хамак уйлагым килә. Менә бу ихфари этабында шактый күп сүзләр әйтелде. Менә Радик ул ничектер менә ямсыз булса да әйтегендә скандал, хайп, менә гел шул тирәдә йөри иде. Элвин хайп, алар икесе бергә менә бер аерылгысыз өлешләр иде. Баштан да Гүзәлия, аннан соң Уразова, Фирдәүс Тимаев, күп булды инде алар. Әйтеп тормыйм, үзең дә беләсең, башкалар да белә. Ләкин нәрсәсе минем күңелемә ошый, ул булды, бетте һәм соңыннан син ничектер менә вакытында кызып әйтеп ташласаң да, күңелдә менә бу авырлыкны йөртмисеңдер шикелле. Онытылды, хәзер мин барсыман да күрешәм, сәламсәм, улар бәлки миңа даже Аптырыйдыр да. Аптырыйлар микән, или бәлки шулай уйлайлардыр, что мин шуны насар микән дип. Мин уже оныттым ул нәрсә булганын, миңа уже кызык та түгел. Просто сәлам, кемдер уйлай, что мин обижен. Какой мне вообще, мне уже дальше надо думать, уже нәрсә эшләгәнне. Бу майда туган кешеләрнең шундый бер үзенчәлеге. Вообще, яхшы әйткәндә, ул хайп просто вот сходу килеп чыккан хайп. Стратегик план түгел. Юк ондай пландар. Вис вот реально, шын айтам, сходу килеп чыккан эшләр ул. А уже кеше, кстати, халык үзитене Күпертте. Конечно, күпертәләр, рәхәтләнәләр. Вот как сломанный телефон. Берне әйттеләр, тегендә вообще икесе сүз килеп чыкты. Менә шуннан китә аннан. Вот мен как раз, может, дөрес әйтмәсәм дә, хоп, халык икенче төрле вообще әйләндереп чыгара, думаешь, ого, ой, как кызык бит ул, и дальше үзең уны разгонять та башлайың инде. Һәм менә шулык маэстро белән нидер менә зур конфликт булса да, ул синең аннан соң туеңда рәхәтләнеп йөрдеме? Һәм туеңда ул сиңа бер кызык тост әйттеме? Элвин бәлки син Инзиләнең кемнәрдер бәлки белмидер, Инзилә Фәтхетдинова, Инзиләнең фамилиясын алып, җүнле фамилия белән сәхнәдә эшли башларсың. Элвин Фәтхетдинов булып дип. Синең тормышыңда менә шундый кызык хәлләр еш булып торды бу. Вообще, әллә булып тора ул. Зато эстрада хоть ничектер кызык. Ниндидер бер яңа дулкынга кереп китте. Конечно, булырга тиеш. Вообще эстрада гелдә гөрләп торырга тиеш. Төрле хәлләр. Ул җырлар белән генә түгел, халыкка кызык бит инде ул. Иҗаттан әкрен генә шәхси тормышка күчик, бөтен анда фанатларны шаккатырып бердән бер көнне Элвин Грей өйләнеп куя. Һәм синең өйләнү тарихыңда, мәхәббәт тарихыңда бик үзенчәлекле дип саныйм. Мин Инзилә үпкәләмәс, менә ул нәкъ менә әкияттәге кебек история Золушка дип әйтәмсең. Бәлки кемнәрдер белмидер, кыска гына син дусларыңа киләсең, дусларыңның балаларын карый торган кыз була. Няня дип әйтегәйме? Һәм нәкъ менә шул няня синең күңелеңне урап ала, яулап ала. Гәрчә арттан бик күп фанат кызлар да йөрмәгән түгелдер улаймы, йөргәннәрдер. Арада бик матурлары да булгандыр, бик байлары да, бик акыллылары да булгандыр. Ләкин нәкъ менә шул Инзиләнең бетереп алуы ничек булды ул? Анда просто, наверное, любовь с первого взгляда была инде. Вот, оказывается, шулай була икән. Ну, бер тапкыр килеп дусларга күрдем дә, думаю, вау. Потом что-то гастрольга киттек та унутылдым. Хоп, икенче ел опять дусларга опять ул. Мен әйтәм, вау! И все. Мен әйтәм, поехали, кайттык. И прямо чынлап та вот айда, ну как-то тиз килеп чыкты ул. Аралаша башладык, сөйләшә башладык, все күрештек та и пошло-поехало. Мәхәббәт. Син аңладың инде ул синең кеше икәнен? Сразу. Беренче күрүдән. Конечно. А ул курыкмадымы? Шундый, ул бит инде менә шундый бала караган, инде шундый гаилә җанлы, тыныч. Гомумән башка дулкындагы хатын-кыз булган, ә монда синең бөтен фанатларың белән бергә кабул итәргә кирәк бит инде син, әйме? Җырларың белән бергә кабул итәргә кирәк. Вот шул ягыла миңа охшады, чөнки ул сразу аңлай, ничектер. Ну, күренеп тора бит, аңлаган кеше ул сразу күренеп тора, сизелеп тора. Даже бер сүз әйтмәенчә дә ул
көрініп тұра, сезіліп тұра. Шулай-ақ мен Инзиланы сразу сездім, көрдім и алып та қайттым. Қазір пошел налево жырларда ғана қалды енді. Элвиннің. Әйе. Ты прости мне, моя королева. Шулай, пошел налево вообще. Оны қызларына жырлай. Жігіттер вообще концертта жырламай. Шыдай ма? Егітлер қорқадыр. Күйеуінде қызы тұрғанда шылай пошел налево деп тұрға. Қызлар рахаттанып жырлай ол жеріне, как будто олар ғана налево жүрілер. Шылай дейсің бе? Мұнда әлі ойларға керек емес, қорқай бергенін. Міне нендейрек Инзиле тұрмыш иптәші? Изи деп білейін дәні социал сеттердегі тамашачы. Ну как нендей? Простой. Сен ярата тұрған? Ейбет, простой. Башына ашамай тұрған. Башына ашамай тұрған, ең мұқимы яратышын. Әйет. Не напрягает, минда не напрягает. Вроде бір-бірімізді аңлаймыз, как ты вообще? Ең мұқимы бітті міне бір-біріңні аңлап. Вообще вот бір минусы да жоқ, что ли? Бір минусы да жоқ. Демекшін сен шынат табик яратасың, чүнки кіші минуссыз болмай, бір минусы да жоқ деп ярату тұра екен хатын қыз турында. Демек бұл мәхәббәт. Һәм мәхәббәт дигәннән синең бит инде аудиторияң менә ул төрле. Анда бәләкәй девочка моя, да бәләкәй генә кызлар да чәчкәләр тотып чыгайны. Синең балалар белән төшкән клипларың да бар, сәхнәдә дә менергә аргылып тора алар име. Һәм син дә бик яратасың бугай менә бу балалар аудиториясын. Әлбәттә, гаилә булгач инде мин беләм андый сорауда эш кешенең шәхси тормышына бирергә ярамаганын, ләкин хыяллар бардыр барыбер. Ну, конечно, бар, әлбәттә. Ундай хыял, ул нормаль кешеләр шундый хыял булырга тиеш инде ул. Минем дә шулай хыялым бар. Ну, вот кем белә. Вот вдруг касандыр, вот узакламай, может, 1-2 елда, 3 елда вот тормыш хәлен белеп булмай. Ә син әзерме? Мин всегда әзер. Әзер. Конечно. Чөнки синең дусларың арасында бит инде гаиләле, шундый почти барсы да битәсе дә уже. Кстати, вообще күпләр. Әллә ничә анда баласы булган бер генә дә түгел. Ну, минем дә яшьрәк дусларның уже 3 бала да. Залда утырып караганда артистның тормышы бик шома, бик матур, кебек ялтырлы төсләр белән, ләкин аның һәр өлкәдәге күп издержки профессии дигән әйбер була инде. Һәм синең тормышта булган шундый үзеңнең профессиональ трагедияң дисәм дә ялгыш булмастыр бәлки бар. Ул да булса ишетү сәләтен югалтып тору. Син бу хакта сөйләргә яратмыйсың да бугай, ләкин мин сиңа бүген ул сорауны бирергә телим. Бүген ничек хәлләр һәм ничек кабул иттең син бу моментны? Ой, ничек кабул иттем? Ул ничек ачыкландыгы мен? Иң куркыныч вакыт иде минең тормышымда, наверное. Чөнки мин бер кашын да уйлаган юк иде кулак турында. Мин дә уйлый торганым. Так, йөзем, тавыш, аяк куллар гелдә әйбәт булсын, төс сындырмаска мында тавыш нормально. Бит тоже әйбәт булырга тиеш инде, чәчләр. Кулак турында бер кашын да уйлаганым юк иде. Чөнки ул эштә как-то бар, эштә. И хоп, бер мәл как раз гастрольләр вакыты иде, бик тыгыз гастрольләр, бик күп гастрольләр, көненә 2-шәр концертлар как раз. И бер мәл Чиминдә булды ул. Что резко колагым просто яудыла койды. Мына була инде давление булганда, самолетта очып барганда, тонугамы ничек аталган? Бункердагы шикелле. Хоп, тоно. И потом, ну, обычно шары була уны, или авызымны эшләп микән, был бетмей дә бетмей. Так бер 5 минут үтә, мин булай да эшләп карайым, 10 минут үтә, так. Ул наоборот минең не, бетеле, мин так егетләр думаю, что не то. Ярты сәгать, еще ныграк бетә башланы. И где-то
Bir saatten men başa bir kimden eşitmedim. Ишетмей башлады. Да, мен такой, егитлер егор. И төнейді ол. Концерттан соң, yıldan соң, наверное, арағанмын еще. И сағат 1-2 уже. Ну, больницаға барып болмайды енді. Что-то менің тревога, қорқа баштадым. Екінші күн концерт. Мен айтам, егиттер что-то не то говорю. Яра мен өзімді успокаивать етіп, ұйқыларға айттым да, думаю, қазір успокойся, ұйқылап тұрсам, нормально бола. Уянсам, шулай ақ естілмей. Мен айтам, все, егитлер, срочно концерт отменяем. Түмендағы болған больницаларға сразу жүгіріп барды қанды. Ну, нәрсе айтсыңдар енді, сізге надо говорить клиника. Айттылар енді, надо вот такие препараты, тегелей. Мен айтам, так, егитлер мында не пойдет, поехали Казанға срочно. Концертларын отменили. Но онда айттылар енді сразу, о, тут что-то этот... Не, воспаление болды. Екі құлаққа от сильного давления, шума. Наверное, әзгіна суықта тиген может. Араған там весь... Жиылған конкретно. И все құлақта зыңғырлай, құлақ ешітмей. Менің, получается, құлақта высокие частоты. Двухсторонняя тугоухость типа атала. Еще тинитус. Икеней. Тугоухость это получается... Менің құлақлар тек низкие басы и середина ешті, а вот верхние частоты ешітмей. Хәзір вообще... Оны даже не придумали, как лечить. И құлақта всегда звук пип, ертеңді, күнінде, түнінде всегда вот әлі бар. Ол бітмей? Жоқ, ол вообще не придумали андай препарат. Мен айтам же, көзіне лечителер, жүрекні пересаживают, нәрсеге нәрсемелер, а вот құлақына аманда еще не придумали. Вот, құлақта келді зыңғырлай. Қазір де зыңғырлай тұра. Әлі, да. Мен просто уже успокоил өзімді. Шундай, все, мен думаю, так, походила бітті. Уже все, жоғалттым өзімді. Қолдар түшті, думаю, что, опустил руки, думаю, что делать, как жить. Кешеге аңлатып қарайым, мұна мен тауыш, құлақ ешітмей, олар етер. Мұна ештәшім дағы. Типа, вот же слышишь, типа, мен там, ну не так я слышу. Аранжировка yazғанда, там, хэты не слышу, там. А вот эти басы слышу мен хорошо. Или концертта барабан ойнағанда, вот тарелкалар, хэттары мен могу ешітмей, только бас мен рабочий могу слышать. То есть много-много минусов появилось. Мына әлік полностью аранжировку өзім ішлесем, ишлейм екенде, қазір уже не получается. Потому что мен могу ешітмәшке шул нейлеріне, звукларны, либо могу бик писклявый ишлерге, потому что мен құлақ же не так слышит, мен анам буду добавлять, а егитлер айтады, так нормально же, я говорю, да, оказывается, надо было убавлять. И когда вот слух потерял, получается, мен всех слышал, как будто шепелявыми. Все для меня шепелявые. Хазір уже мозг үйренді воспринимать итерге шындай звукларны. Бүтәлі, типа, з, с, тауышларын дөріс ешітмеймін, короче. Ну, короче, құлақ мені все, шылай мәңгілікке қалды енді. Ничек өзіңні тынышландырдың? Бұл бүт музыкант Ну үшін как, прям проблема. ровно бір ел студияға инмедім. Ол вақытта вообще музыка yazmadım, білмей, вообще смысл потерял. Просто 3 ай отырып, телевизор алдында всякий кино қарап тек аттым, бір нәрсе ішәгеле келмей, ойлайым, қайғырам, қайғырам. Тыныштсыздық. Да, нәрсе ішерге білмеймін, там. Концертқа барам да қайтам да опять утарам, тек. Концертта тоже инделе наушниктарма ерлей тұрғайным. Потом уже екінші, қазір уже медицинский наушниктарма ерлейм. Ну, чтобы нық давление болмасын. И вот, а қазір что-то 1 ел қайғырдым, 2 ел қайғырдым, 3 ел қайғырдым. Думаю, бүті китапларын оқып өттім, бақ, Бетховен там, немеген оқып өттім, кімнің құлақтармен проблема. Думаю, потом, ну, кешелер яшей өттім, нешіктер.
Фадеевтің да бар бұға бит онандай. Фадеев та вот bütün одинаково получается. А диагнозлар ұшар. Ушаш прям он тоже тугоухость и тинитус. Потом бір, 2 ел, 3 ел, 4 ел, думаю, хватит уже ради. Радик. Надо уже приходить в себя, думаю. И все, уже спокойно. Құлақта бар, зыңғырлай, ұйқылағандалай, жайындала. Зыңғырлап тұрсын енді шылай. Тұрмыш девам ете. Главное, хотя бы шул қазір енді 60% болған слухны жоғалтмасқа керек. Сақларға. Осы шының үшін никогда құлақтарында ойламай тұрған. Қазір оказывается вот. Ненде моментлары боларға мүмкін екен. Шулай, қазір шының яшейбіз. Мені көрсеттір, оны прямо компьютерда көрсеттір керек. Нешік мен ештем, нешік халық ешті. Қабыл еткеннен соң жеңілірек болды мұсың? Міне бұл ситуацияны қабыл еткеш. Вообще рахат. Қабыл етерге керек. Конечно. Нендейдер проблема болса? Мен түрлі варианттары баштым да разбирать деп қаранам, бойлап қаранам. Түрлі бенің душлар арасында шундай кешілер бар. Кімдіңдер зағип болып яшеген, кімдер, мына Рүстем Набиев. Қараңда сұқланаңды думаешь, вот же, кіші вообще анда нендей ішлер ішлей. Там түрлі кешілер бар. Арала кешілер көп мына. Орамда көрәң өтінде, интернетта көріп кетің шундай кешілеріне. Құлақ мына түгіл, қолда көз мененде. Мына Кенжебек, например. Вообще көрмей. Ненде матур хитларын қарауы. Андай кешілер талантлы көп. Поэтому, мен просто не готов был. Вот такой удар. Үстен Алла бабай сказал, на тебе по шапке как дал. Ну-ка, успокойся-ка. Барсында стабильдік келе бит ол бір жерден кете. Мне кажется, шундай урок сверху. Бәлки что-то, может, неправильно сделал. Надо было несектір тынышланырға. Өтерге керек бұл. Өтерге, аңларға. Как раз бұл мощный ғана урок болды мен. Қазір міне сенің шираттағы хитің деп әйтсем енді дұрыс болар деп ойлаймын. Әлдерміш шықтайымы. Менің хитті өлеймді ол. Сенің хитті өлей. Олай дейсен ғанда сенің хит болмаған жырлар бек көймі. Уфтанмадан башлап ғымырлар өте. Ау менің хитті? Сенің хит. Сені кіліп санайсың ма? Ай Алла. Yok, şundan da senden özünün hitini deyip sanıyorsun mu? Yok енді, ну как, ол авторларының хиті вообще. Авторларның хиті? Ол просто менің көрешім шулай. Мен шул жеріне шулай көрем. Шулай көресің. Һәм міне өз жырыңны жырлай енді, өз жырыңны тұр енді деген кішілерге сенің ашуың келмей ме? Мен ол кішілерге, андай кішілер көп, әлі көп. Болсындар, мені нешік айтам, өзіге тұтығы да әшләгі шулай оқ. Яра бір яқтан дұрыс болмас еді, вот мен жеріне перепел екен де, кіші тыңламаса. А кіші тыңлайын, значит кішіге аушай, значит дұрыс елдан барам. Или жеріне, мана ретро жеріне бірей перепевать еткен сіңдер екен. Например, оны насарырақ ішесің. Оригиналынан насарырақ ішесің. Если әйветірек ішесің, конечно, вот с удовольствием. Мен зарубежный жерларын, ретроларын көп тыңлайым. Матур шейлер екен, с удовольствием тыңлайым. Тем более, біздің яңа сұлыш береміз, яңа тұрмыш жырға береміз. Мұна уфтанма, қазір барысы да жырлайды тоже. Балаларда. Олай дейсең, біздің тотар жыр сәнғатында уфтанмаға қорағанда көпке күштерек жырларда бар. Ол да жырла бітей ме? Уфтанма, өмірдер, яқ кеме күтәді, сол сәс
башласыннар. Мен келді айтам. Қолыңнан келе екен, ал да еще әйбәтірек эшлә. Кем сен ават? Беркем де запрещает ме. Авторларына сөйләште, эшлә. Тагын нинди хит бар Элвин Грейның җырлысы килгән? Җырлысы килгән. Әйтергә микән? Туган як, наверное. Туган як. Туган якны җырлар кирәк. Чөнки минем хәзер туган якны надо сделать обязательно. Нәрсә туктата? Вакыт, настроение, авторлар бәлки. Авторлар бәлки. Ну, төрле Сез сәбәпләре бар. авторлар белән килешмичә эшләмисез инде. Ул сезнең бик шундый мөһим моментыгыз үзегез өчен, әйме? Сезнең теләсә кайсы бәләкәй генә көйгә дә, мелодиягә дә документациягыз әзер. Хәзер минем үземнең папка бар шундый. Мына машинала ята. Автор әйтә, ну, күп авторлар әйтә, җырымны рыторны җырлала, мен әйтәм, так, менә сезгә документ. Укыгыз, ознакомьтесь, если килешәсез. Килешәбез икән. Әйдәгез, җырлыйбыз. Ну, пока подпись куймаенча, мин вообще эргәгә дә килмим. Тотынмыйм да. Потому что ул проблема миңа ла кирәкми, кешегә ла кирәкми, уларга ла Бәләдән кирәкми. баш аяк. Конечно. Ләкин шулай булса да, әйме? Синең җырларың бүген интернетта теләсә кем, мәсәлән, ошо икәнеңә уфтанманың оригинал минусовкасы ята, ала җырлый Уфтанманы бу. түгел, барлык bütün хитларның, урысча җырларның пошел налево там, черноглазый, красивый, хороший, елама, роза бар, җырның да минусовкалары бар. Һәм инде мин үземнең YouTube каналымда аны караоке стилендә эшлим. Кеше скачать итә ала, җырлый ала, караоке ала, өйдә, концертта, хоть тышта нинди сабантуйда. Синең тәнкыйть булмаячак? Юк инде, конечно, җырласыннар. Юристлар шалтыратмаячак Элвин Грейлы булган. Юк, уфтанма җырына уже Мариса җырланлар, Чувашса, казак телендә җырланалар. Тагы не помню, әле инде телдә тагы җырлаганнарны. Яңарак кына күрсәттеләр, минең аранжировкага. Бәхет, мин бәхетлемен. Кешеләргә, значит, ошай. Минем җырым кала икән миннән соң. Халыкка охшый. Минең җыр түгел, безнең җыр. Безнең җыр. Получается, авторлар белән ну, кеше җырласын. Мин вот әлдермеш бүген чыкты икән ди. Иртәгә мин уже минусовканы салып куям аранжировкасында. Бу синең шундый аудиторияга лояльлегеңме? Мин электән шулай эшләдем. Кемнәр белә, улар белә ул. Яратасың син үз аудиторияңны? Да, с удовольствием. Бүген бармы шундый мәсәлән, менә бик зур бәягә дә син бер кайчан да чыгыш ясамыйм дигән принциплар? Бер концертта? Концерт, мол, чарамы берәр? Бар, ул концертлар, конечно. Сез баш тарткан концертлар бармы? Бар. Һәм акчасында гына түгел, сәбәп? Акча вообще без разницы. Просто мин анда никогда не выступлю, анда концертлар бар. За деньги да, дигән бу җырсы. Туры килми За сиңа. деньги да, туры килмәй. Даже за деньги нет. Да. Әгәр дә туры килми икән. За деньги нет. Бүген Элвин Грейны бушка чакырып буламы бер концертка? Конечно. Була? Например, бартером. Например, бартер. Ondan sonra yıllar boyu tüylerge mi barterlata? Yok, була инде. Ну как, бер концертка мени? Дәйе. Ну, нинди концерт? Ну, менә мәсәлән, син беләсең, бу концертны сатып, оештыручы акча эшләячәк. Ну, Син барачаксыңмы? Yok, ул бер инде пользага булчак. Вообще без проблем. Сез ачык диалогка. Конечно, бер благотворительный концерт булсамы. Акча, билетлар сатылып, ул акча китсә бер Яхшы эшкә. балалар йортынамы, бер больницкамы, бер кешегәме ярдәм килтерсә, с удовольствием. Син риза. Риза. Бүген син караулар буенча татар артистлары арасында рекордсмен кебек тоелды миңа. 17 миллион лап әле беркемнең дә булганы юктыр.
Синең черноглазый битинде ул топ булгандыр, әйме? 202 миллиона. 202 миллиона уже. Это минин каналда гана. А, синең каналда гына. Увидел тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулиллах, какая красивая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Черноглазый ул менә топ инде, иң популяр. Вообще, прямо нык Жер. бар. Хәзер топ шул черноглазый менен пошел налево. Пошел налево. А синең үзең өчен менә кайсы җыр сине Элвин иткән? Татарстанда ул, наверное, уфтанма Татарстанда ул, Уфтанма конкретно кирип китте Кирип анда. китте. Шул вакытта ук черноглазый кирип чыкты өйтүндө. Так, еламай арсыма. Ну, как-то шул. Бер тирә тузы ул җырлар. Прям конкретно вот так. Менә теге эйфория дулкынында вакытта. Вообще, ой, рахат вакыт. Һәм сезнең командада бу ел шулай ук зур югалту булды. Вообще, Ничек кичердегез? ой, иң якын кеше, иң беренче кешеләрдән ул. Янәшәдә булган кеше инде. Иң прямо вот елгынгыра башланганда музыкантлар арасында ул беренче гелдә якын эргәләйде. Бергә күп җырлар эшләдек. Бергә башладык. Уйландыра башланы шундый әйберләр. Тормышта как вот тик торганнан кеше китергәләр может. Әйе. Яшь көенчә. Яшь киенчә. Хоп, просто и вырубили. Опять углянан. Вот такая тормыш. И шул югалту, конечно, опять уйга батырды. Һәр көннең кадерен белеп яшәргә кирәк. Прямо төрле хәлләр булырга может быть. Тормыш бер генә. Әйе, ул прямо шундый китү менән, конечно, күпне аңлатты күсем безгә. Aşkına ömür, tuktar şarkına, birge yaşayan dostlar hakkında. Aşkına ömür, zayıf utmasın, imanlar bizni taşlap gitmesin. Бармы Элвин Грейның сәхнәгә чыгарга теләмәгән вакытлары? Араган вакытлар була. Типа, ну бик күп ошо гастрольдә йөргәндә уже 1-2 ай, 3 ай булып китә инде. Мин беләм, сезгә коммерция тәкъдимнәре дә бик күп килә инде сезнең лейблга дип әйтим. Уйланган булмадымы шул якка китәргә? Коммерция гына, Әйе. бизнес ягына. Әйе. Юк, мин же бизнесмен түгел. Музыка. Конечно, музыка мин бизнес юк, ул минең түгел, ул бизнес эшләргә оның өчен бизнесмен Башка төрле булырга кирәк. Мин музыкант, мин шатланам. Кешеләр җырны тыңлаганда. Пока мин ондай эш тапманым, чтоб кешене шатландырырга прямо үземнең товар менән. А вот җырны язганда мин прямо кешенең настроениесен аңлайм. Аранжировка язганда думам да, о, ошонда кеше ошолай әйтергә тиеш. Күзен йомырга тиеш, ошонда бирергә тиеш, ошонда бергә кушылып җырларга тиеш. То есть монда мин 100% үзем сизәм, беләм, ничек булырга тиеш икәнен. Синеке инде, синең дөнья. Да, шуның өчен профессионал ул үз эшен яратып эшләргә тиеш. Шуның өчен мин музыкант, җырчы. Минең яраткан эшем шул. Син язганда беләсеңме җырның хит булып булмавын? Аны әйтеп булмай шул. Язганда егетләр студияда язганда без көлеп алабыз. О, яңа хит, яңа хит. Безнең өчен ул студияда безнең арабызда ул. Һәрбер җыр хит ул. Әйе. Көлеп әйтәбез инде. Ну вот төрлечә була. Кайбердә уйлайсың, о, бу нәни хит. Там рекламалар эшләгән, клип снимайтың. Ага, ошолай чыгалатың. Пинк дар күренмәй дә китәләр бара. Бара, әйе. А кайбердә җырга игътибар итмисең, рекламалар эшләмисең, просто чыгарасың, ул шул хәтле кирип китә публикага. Поэтому әйтеп булмай.